إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. غلمنرن يقتن برقلب بزلرن خلق اتكن تربية لغن الله رب بزغا برش مقتولار بز ألوغلاولار بز حمد سنالار بز بوسن شهادت كترامن اللهتن بشقا غيبادت قلرغا لايق مزات يقتر الله بار الله بر هم شهادت كترامن اللهنن إلشسي محمد ابن عبد الله الله رب بزنن حق إلشسي Туғыра пайғамбәрі хәм шәриф болған құлыдыр. Аллах аңа, аның ғайләсінә, хәм аның сәхәбәләрінә салават шәрифләрін насип итсәйді. Аллах Раббыбыз изгі китабында әйтә: «Эй иман китерген бәндәләр, Аллахтан хақиқи тәқвалық белән қорқығыз, һәм бары тик мусульман булып кына үлегез», диде. Икенче бер аятендә әйтә: «Эй кешеләр, сезләрне халык иткән, сезләрне яраткан Раббыгыздан куркыгыз. Ул сезне бер кешедән барлыкка китерде, һәм аннан иптәше, хатынын яратты, һәм алар икесеннән дөньяга күп ирләрне һәм хатыннарны чәчте. Чәчте. Бәлки, бер-берегездән шул Аллаһ хакы өчен сорыйсыз, шул Аллаһның ачуыннан һәм шулай ук туганлык җепләрен өзүдән куркыгыз. Дөреслектә Аллаһ сезне күзәтеп торучыдыр. Әмма бәд, мөхтәрәм җәмәгат, Аллах Тәгаләгә, Раббыбызга һәммәбез дә тәкъвалы булырга тиешбез. Кем тәкъвалыкка иреште, аның инде кыямат көнендә уңышка ирешүе һәм җәннәткә керүе булды дигән сүз. Һәм мөхтәрәм җәмәгат, Аллах Раббыбыз үзенең китабында әйтә: «Иқтараба лин-наси хисабухум ва хум фи гафлатин муъридун». Аллах Раббыбыз әйтте: «Кешеләргә Аллах хузурында булачак хисап көннәре якынлашты, ләкин алар ул хисап хакында гафләттә, аңсызлыкта булып, йөзләрен шиерәләр», дип әйтә. Икенче бер аятендә Аллаһ Раббыбыз әйтә: «Ма ятихим мин зикрим мин раббихим мухдасин илля стамауху ва хум ялъабун». Аллаһ алар Раббыларыннан килгән үгет нәсихәт, Коръан аятларын ишетсәләр, алар аны уйнап кына тыңладылар, дип әйтә. Тагын да 3-нче аятта Аллаһ Раббыбыз әйтә: «Лахиятан кулубухум ва асаррун наджва алладина заламу хал хаза илля башарум мислукум афататуна ас-сихра ва антум тубсирун». Аллаһ Тәгалә әйтә: «Аят мәгънәләре хакында уйланмадылар. Йөрәкләре гафил булып калды. Залимнәр үзара сирләшеп, Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләм турында: «Бу сезнең кебек гап-гади кеше түгелме соң? Ачык күзләрегез белән күреп торган сихергә буйсыныр идегезмени?» дип сораштылар, дип әйтә Аллаһ Раббыбыз. Һәм мөхтәрәм җәмәгать, бу 3 аят нәрсә турында безгә хәбәр итә? Нәрсә турында безгә сөйли? Ул да булса имансыз кешеләрнең гафиллектә булулары хакында сөйли. Гафиллектә булулары хакында әйтә: «Ә нәрсә соң ул гафил булу? Нәрсә соң ул гафиллек?» Мөхтәрәм җәмәгать, гафиллек ул аңсызлык, онытучанлык
һәм ихтибарсызлык булып тора. Аллаһ әмерләреннән, Аллаһ кушкан әмерләреннән, Аллаһ тыйган тыюларыннан аңсыз булып яшәү һәм яшәеш максаты нәрсәдә булганлыгын оныту. Һәм әлбәттә, гафиллек сыйфаты адам балаларында бик киң таралган һәм бик еш очрый. Ләкин бу гафиллек сыйфаты нашар сыйфат булып тора. Һәм һәммә бездә, иманлылар да, һәм башкалар да, бөтенебездә бу сыйфаттан арынырга тиешбез. Аллаһ каршына барачакбыз, аның каршында хисап тутачакбыз дип, мәңгелек тормыш ахиреткә хәзерләнергә тиешбез, ул хакта истә тотырга тиешбез. Һәм менә шул кеше гафил булмас, мөхтәрәм җәмәгат. Һәм Аллаһ Раббыбыз үзе дә гафил булмады. Ул үзен онытучы яки гафил булмаганлыгы хакында Коръәндә әйтә. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Валиллаһи гайбус самавати вал ард ва илейхи йурджаул амру куллуһ фа'будуһу ва таваккал алейхи ва ма раббука бигафилин амма таъмалун". Аллаһ Тәгалә әйтә: "Аллаһ күкләрдә һәм җирдә һәр яшерен нәрсәләрне беләдер. Бөтен гамәлләр аның үзенә кайта. Шуңа күрә аңа гыйбадәт кыл һәм Раббыңа, Аллаһка тәвәккәллә, чөнки синең Раббың сез эшләгән эшләрдән гафил түгелдер" дип әйтә. Аңсыз түгелдер, ул һәммә эшләрегезне белеп торадыр дип әйтә Аллаһ Раббыбыз. Һәм шулай ук Аллаһ Тәгалә үзенең пәйгамбәре Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә дә гафил булган кешеләр артыннан иярергә тыя. Һәм гафил булган кешеләрнең эшләре юкка чыгачак, буш булачак икәнлеген хәбәр итә. Аллаһ Тәгалә әйтте: "Васбир нафсака маа аллазина йад'уна раббахум бил гадати вал аший йуридуна ваджаха ва ла та'ду айнака анхум туриду зинатал хаятид дунья ва ла тути' ман агфална калбаху ва миан дикрина ваттаба хаваху ва кана амруху фурута". Аллаһ Тәгалә әйтә: "Синең Раббың иртән һәм кичен дога белән мөрәҗәгать итүчеләр һәм аның йөзен күрүне өмет итүчеләр белән бергә сабырлы булды". Ягъни кемнәр дога кылып Аллаһ Раббыбызны күрергә өметләнәләр, Аллаһ Раббыбызга ирешергә өметләнәләр, алар белән сабырлы бул, әй Мөхәммәд, ди. Һәм алардан, ди, дөнья тормышының зиннәтләрен теләп күзләреңне кашырма. Һәм дә без йөрәкләрен безнең аятларга карата гафиллектә калдырган кешеләргә буйсынма. Кайсылары үз нәфсләрен, үз нәфсләренә ияреп, азып, гамәлләре юкка чыкты, бушка калды, дип әйтә Аллаһ Тәгалә Раббыбыз. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ Тәгалә бу аятта кем гафиллектә йөри, кем уйланмый, кем хайван шикелле иртә белән ашый, йоклый, тора, чыгып китә, һәм инде нәрсә шикелле, робот шикелле йөри, селкенә, кире өенә әйләнеп кайта, һәм бернинди уйлары да юк. Нәрсә эшлим мин? Нигә мин моны эшлим мин? Минем максатым нинди? Аллаһ Тәгалә Раббым бу эш белән риза булыр микән? Яки гомумән Аллаһ Тәгалә бар микән дип уйланмаучы мөхтәрәм җәмәгать кешеләр, алар шәхсән хакыйкый гафиллектә яшәп торалар, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм аларның эшләре нәрсә генә эшләмәсен, Аллаһ Тәгалә бушка чыгачак, ди. Буш булачак, ди. Чөнки Аллаһ Раббыбызга карата гафиллектә булган кеше бер кашында уңышка ирешмәс. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, гафиллектә булган кеше әҗәле килеп җиткәнен дә сизмәс. Һәм ахирәт алдыннан ул инде Аллаһ Тәгалә каршында хисап тотырга да һич тә әзер булмас. Аллаһ Тәгалә Раббыбыз Зумар сүрәсендә 55-нче аятта әйтте: "Уттабиу ахсана ма унзила илейкум мин раббикум мин кабли ан ятиякум аль-азабу багта ва антум ла ташурун". Аллаһ Тәгалә әйтә: "Үзегезгә сиздермичә генә газаплар килгәнче, Раббыгыздан индергән аятларның иң күркәмнәренә иярегез" дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Ләкин мөхтәрәм җәмәгать, ни кызганыч, бүгенгесе көндә өмәтебезнең, халкыбызның күпчелеге гафиллектә, Аллаһ Тәгаләне оныткан хәлдә, ахирәт хакында һич тә борчылмаган һәм Аллаһ Раббыбыз каршында җавап тотачакмын, җавап бирәчәкмен дип һич тә уйланмыйлар. Бүген кешеләр башлары белән дөньяга чумганнар, шәһвәтләргә, гөнаһларга бирелгәннәр һәм шайтанга
قل بولوب يريلر نا محترم جماعات بزنن أرابزدا غافيلكنن كورسات ترغن خم غافيلك كشغرات ترغن كين ترالغن كورنشلرنن برسي أول دابلسا بتن وقتنا دنيا باغشلاو بتن دنيا بتن وقتنا دنيا عملر بلنجنا بيلاو هم كشلر دنيا إشلر بلن مشغول مشقت دركوب نيندي ألار نماز دي بيتلر مثلا نماز تورند أيتة باشتاسان نماز بيت إشنا قلدرا دي بيتلر قيس برلر لكن شن نقطة محترم جماعات ألارنن دنيا مشقتلرنا شو ملار بلن ألار رب لار تورندا أنطالار الله حق تورندا هشتا ويلاميلار أخيرة تورندا إسكتشر ميلر هم إندك أكبوتا ألار بو دنيا كيلب Bu dünyanı yaulap alır için kilgenler. Bu dünyanı indi üzine buysundurur için kilgenler. Ballarının indi üzlerinin turmuşların, ballarının turmuşların kiyle bitirip hatta kaysa birileri onuklarına, onuklarının ballarına yeterlik kadar baylık toplap da ul hakta Allah Teala hakkında hiç de iske düşürmeler. Ebit gelir bir gün bütün bir kalacak. Bir bir de bulmayacak. Kişini bütün kimlerinden şişindirip kefenge türürler. Kefenge türgenden sonra kabirge çürüp koyurlar. Bitti bire bir de kirmeye şağandı. Ni maşinada, ni yurtta, ni kuplegan akşalarda, başkaları da birisi de kirmeye şağ. Bara tek kefenligin uzun hem şunun bilen lehet tahtası hem şunun bilen bitti. Hem şuna göre muhterem cemaat elbette Allah Teala'ya iman bu dünyanı kaldır deyip etmey. Ul eybirge şakırmay. Bu dünyanın da alıp bar. İşle, akşamını işle, zavutka var, yeşilçelerini üstür, dünyanı kara. Lakin Allah hakkında unutma, Allah Teala'ya da indi gıybedetini kıl deyip dinimiz bizni şuna üyrete muhterem cemaat. Hem şu vakitte Allah Teala senin turmuşuna da, dünyana da, ahiretine de bereket birleşek hem bahit unuşlar nasip kılaşak. Allah Teala Rabbimiz izgi kitabında dünyanı bılay sıfatlı. Allah Teala ayta: "İ'lemu ennemel hayatud dunya la'ibun ve lehu ve zinetun ve tefahurun beynekum ve tekâthurun fil emvali vel evlad." كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما الله تعالى بلغز دي بتن دنيا ترمشي بارتك وين كل كغنى دي زينت لنو وزارة مقتنو كبرك بايلقنا أرترو هم بالارنا جيو تبلاو غنا بولب ترادر دي بيتا أول يعني دنيا ترمشي Yağğır, yağğaş, üsümlüklerinin, gürlep üsülerin, iginçilerini suyundurgan kibik bulurdu. Ne yağğır yağıp gitabit, bütün eybir sırazı yeşillenip üsü başlay. Bütün eybir sırazı kütarlı. Hem şunu oturtkan kişi, şu yeşillikini kürüp rahatlana, suyuna, elhamdülillah, deşilip çıktılar, deşitimler çıktı, yeşildi, üsü, bayıl, onış, yakşı bulaşaktı, suyuna de. Lakin anlarısın, ötür bir vaqt bu ölenler kırırlar. Hem sen alarının sargayganların kürüp durursun, hem şundan sen alar bütünle işirip yukka şıkarlar. Mine bu dünya tırmışı deyveti. Ama ahirette katı gazap, hem Allah'nın mağfireti, gafu ituı, hem Allah'nın rizalığı var dey. Dünya tırmışı baratik kızıktırıp kına aldata tırgan bir eybir bulup duradır deyveti muhterem cemaat. Hem şuna kure, Eğer de bizden dünya turmuşumuz kurgan salam kibikine iken, eğer de kayşanda bulsa onun ahırı bulaşak iken, kayşanda bulsa onun eceli bulaşak iken, niyesin biz turmuşunun maksatı hakkında oylanmıyız? Niyesin biz nindidir bir izgilikke ımtılmıyız? Niyesin biz bu dünyalarını barlıkka getiruşu, bu dünyalarını cayığa salışı, tertipke salışı, Allah Rabbimizga buysunırga aşıkmıyız? Hem şuna göre muhterem cemaat, iyi, turmuşumuzda nersegine kürmeyik, ey mi? Turmuşunun bar, ne digine işke kürmeyik, bar başı, dürlep üstken vakıtı, hem ahir şekte sargayıp, bütünle yukka şıkatırgan ey birisi var. Hem şuna göre, müneşul haqta, hemme bizde istke tutırga tiyiş biz. Şula yok, Allah Rabbimiz bizge kürsete, Kur'an'da hadid suresinde eyte, سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسله ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم الله تعالى بزغا أنيشك سنطرمشنا وتكررغا
Ничек соң яшәргә? Ничек соң бу дөньяда булырга икәнлеген күрсәтә һәм әйтә. Раббыгызның мәгъфиратына, ягъни гафу итүенә, һәм җир һәм күк киңлеге кебек киң булган җәннәтенә омтылыгыз. Ул Аллаһка һәм аның илчеләренә иман китергән кешеләргә әзерләнгәндер. Шулдыр менә Аллаһның рәхмәте, Аллаһның фазиләте кемгә тели шуңа насип кыла, бүләк итә, Аллаһ зур рәхмәт иясидер дип әйтә. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, пәйгамбәребез дә саллаллаһу алейхи вәсәлләм үзенең хадисләрендә безнең мискеннәрчә, фәкыйрьләрчә тилмереп бу дөньяның сыңар икмәгенә тилмереп яшәрбез дип курыкмаган. Пәйгамбәребез бер хадисендә әйтә: "Сезнең фәкыйр булуыгыздан курыкмыйм, ләкин сезгә дөньяның бөтен нигъмәтләре җәйелүеннән куркам" ди. Сезгә кадәр яшәгәннәр өчен дә шулай ук дөнья җәйелгән иде дип әйтә. Һәм шул вакытта сез шул дөнья өчен үзара узыша башларсыз дип әйтә. Сезгә хәтле яшәгән кешеләр үзара узышканнары кебек ди. Һәм шуннан соң һәлак булырсыз. Сезгә кадәр яшәгән кешеләр һәлак булганнары кебек дип әйтә пәйгамбәребез. Ягъни мөхтәрәм җәмәгать, менә шушы дөньяга ябышып, дөньяның байлыкларын арттыруын, күбәйтүне теләп, бер-беребезне күрми тор, күрергә теләмичә, әйме, бер-беребез арасында явызлыкның артуы белән һәм бер-беребез белән узышу, бу дөньяда, бу дөнья эшләре белән узышудан, мөхтәрәм җәмәгать, нәрсә дип пәйгамбәребез һәлакәткә илтерде. Чөнки сезгә кадәр яшәгән бөтен халыклар нәкъ шул юлны үтте ди. Безгә кадәр яшәгән бөтен халыклар аларның да әйе, алар вакытында айфоннар булмады. Әйе, алар вакытында машиналар, мерседеслар булмады. Ләкин аның мәгънәсе һаман кабатлана. Һаман килә, дөнья җәйлә, дөньяга бирелә, дөньяга бата, үзара нәфрәтлек барлыкка килә, ахирәт турында оныта, дөнья эшләрендә узыша-узыша, ахыр чиктә бу аны һәлакәткә китерә. Нинди һәлакәт? Аллаһ Тәгалә каршында һәлакәт. Һәм шин хакыйкый һәлакәт ул мөхтәрәм җәмәгать кыямәт көнендә изгелекләрең бик әз булып, гөнаһларың күп булуы мөхтәрәм җәмәгать. Менә шулдыр иң куркыныч, иң зур һәлакәт. Һәм шулай ук гафиллектә булуның икенче бер күренеше ул да булса диннең бер яки берничә өлешен генә үтәү, ә калганнарын калдыру. Калганнарыннан гафил булу, калганнары хакында оныту, һәм кайсы бер кешеләр була, мәсәлән, әйе, намазын укый, уразасын тота, ләкин әгәр дә сату алу эшләренә керсә, дуры шикелле була. Бер-берсен танымый, бер нәрсә кирәк түгел, хәләл ни, харам ни, главный кулыма керсен, кесәмә керсен дип уйлый мөхтәрәм җәмәгать. Менә шушындый кешеләр бар. Ә бит динебез безгә намазында да тәкъвалы бул, уразаңда да тәкъвалы бул, сату алу эшләрендә дә тәкъвалы бул, бөтен эшләрендә дә тәкъвалы булырга шакыра. Аллаһ Тәгалә Раббыбыз безгә Коръәндә әйтә, Бакара сүрәсендә: "Я айюхәлләдина аману, удхулу фис-силми кафа, ва ла таттабиу хутуватиш-шайтан, иннаху лакум адувум мубин". И иман китергән бәндәләр, исламга, иманга, дингә тулысын шакырыгыз ди. Һәм шайтан эзләреннән бармагыз, дөрешлектә ул сезгә ачык душман булып тора дип әйтә дип Аллаһ Тәгалә Раббыбыз. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ Тәгалә бу аятта безгә намаз вакытында гына мөселман бул дип әйтмәй. Намаз вакытында мөселман бул, мәчеткә керсәң мөселман бул, ә мәчет тышында теләсә нәрсә эшлә дип әйтмәй. Рамазан айы килеп җиткәндә Рамазанда гына тәкъвалы, иманлы, шушындый тәртипле бер мөселман бул, ә Рамазан биткәч, теләсә нәрсә эшлә дип әйтмәй. Аллаһ Тәгалә Раббыбыз нәрсә ди? Удхулу фис-силми кафф. Дингә, иманга, Аллаһ Раббыбызга, исламга нәрсә ди? Тулысынча кирегез ди. Һәр бер вакытыгыз, һәр бер эшегез шуның белән сугарылсын дип әйтә, иман белән сугарылсын ди. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, инде менә шул күренеш гафиллек булып санала. Бер өлешен генә кабул итә, калган өлешен үтәми. Бер өлешен генә диннең фарызларын үтәй башкара, ә калган эшләрендә, сүзләрендә Аллаһ Тәгалә хакында оныта. Ә бит мондый күренешләр бар иде сахабәләр арасында да. Бер вакытны мәчеткә пәйгамбәребез мәчеттә утырганда бер сахабә керә. Һәм тиз генә намазын укый да пәйгамбәребез янына килеп утыра. Һәм шунда пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм нәрсә ди? Урыныңа кире кайт, һәм намазыңны яңадан укы.
намазың намаз болмады деп айтты пайғамбарымыз. Яғни, хатта ғибадат қылғанда да ғафиллікте болма. Ғибадат ішлегенде де Аллах Тағала турында ұнытып, тез гене бір физзарядка ғана ясама. Намазың ихласлы болсын, намазың тәмам болсын, намазың бүтін рүкіннәрі, бүтін сүннәтләрі, бүтін ішләрі тулы рәвіште башқарылсын деп пайғамбарымыз саллаллаһу алейһи ва саллям кисәтте. Һәм нәрсә ди? Намазың намаз булмады ди. Һәм икенче бер хадистә пайгамбарыбыз саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә: "Кеше ди, намазыннан чыгар, ләкин намазыннан чыкканнан соң намазы өчен әҗире" дип әйтә, намазының уннан бер өлеше кадәр генә бирелер ди. Одна десятая гына бирелер ди. Яки 9дан бер өлеше, яки 8дан бер өлеше, яки 7дан бер өлеше, яки 6дан бер өлеше, яки 5дан бер өлеше, яки 4дан бер өлеше, яки 3дан бер өлеше, яки яртысы гына язылыр ди. Ягъни намазын башкара, намазын үтей, ләкин намазның әҗерен югалтып бетергән, растерял по дороге. Не получил никакой прибыли от своего намаза. Уннан бер өлешен генә ала. Уйлап карагыз, мөхтәрәм җәмәгат. Кайсы бер вакытларда тырыша-тырыша 20 минут, ярты сәгать укырга мөмкин, ә аның бүтән шушы намазы өчен уннан бер өлешен 2 минутлыгы өчен генә әҗер савабын ала. Калганысы бушка булды. Ни өчен? Чөнки гыйбадәтендә гафил булды. Шулай ук, мөхтәрәм җәмәгат, кайсы бер кешеләр гыйбадәтнең хакыйкый мәгънәсен оныталар. Гафиллектә була бирәләр. Хаҗга бара, хаҗга нәрсә өчен бара? Диңгезне күрер өчен бара. Хаҗга нәрсәгә бара? Хаҗда, хаҗга Кәгъба янында матур селфи ясар өчен бара. Хаҗга нәрсәгә бара? Хаҗга хаҗдан кайтканнан соң фәлән хаҗи дип әйтсеннәр өчен дип бара. Хаҗга нәрсәгә бара? Хаҗга ишсызга мисклар, шитекләр, башкалары, дисплар, тәсбихләр тиеп кайтыр өчен бара. Менә булар һәммәсе гафиллекнең күрсәткечләре булып тора. Нинди генә гыйбадат булмасын, нинди генә эш булмасын, хаҗымы, башкасымы, ул ихласлы рәвештә Аллаһ ризалыгы өчен башкарылырга тиеш, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм шулай ук гафил булуның өченче бер күренеше Аллаһ насип иткән, биргән нигъмәтләрне без кыйммәтен белмибез, бу хакта онытабыз. Аллах Тәгаләгә шөкерле булырга онытабыз. Аллах Раббыбыз Коръанда әйтә: "Кала хаза мин фадли Рабби лияблуани аашкуру ам акфур, ва ман шакара фа иннама яшкуру ли нафсих, ва ман кафара фа инна Рабби ганийюн карим". Аллах Тәгалә әйтте: "Сулейман әйтте ди: "Минем Раббым миңа рәхмәтен бирде, миңа мине имтихан кылыр өчен, мине сынар өчен" ди. Шүкір итәрменме, яки күфірлікті болырмынмы, яки рәхмәтсіз болырмынмы ди. Кім шүкір итсе, ул өзі үшін шүкір итәр. Ләкин кім күфірлік қылса, кім рәхмәтсіз болса, менім Раббым бай, һәм юмарттыр, һәм бір кешінің дә рәхмәтенә мұхтаж түгілдір, деп әйтә Аллаһ Тәгалә Раббыбыз. Һәм шуңа күрә, әлхамдулилла, бүгінгі көндә тамакларыбыз туқ, үсләребез бүтін, жаныбыз теләгән ашамлыкларны ашыйбыз. Ә шуның өчен без Аллаһ Тәгаләгә шүкір итәбезме? Аңа шөкерле булабызмы, мөхтәрәм җәмәгат? Менә кешеләр арасында берәр яхшылык эшләсә, без аны бик еш искә төшерәбез. Менә безнең авылда, мәсәлән, менә безнең авылыбызда елга аша бер күпер салдырылган булган. Аны 30 ел элек авылның председателе Роберт Фәләнович, оныттым инде, ул салдырган булган. 30 ел үтте уже. 30мы, 40мы, кешеләр хаманда, нинди күпер бу? Бу Роберт күпере дип әйтәләр. Ни өчен? Чөнки ул салдырган булган. Уйлап карагыз, бу кеше хакында. Ә безне кичкенә вакыттан зур яшкә үскәнчегә хәтлек, бөтен хаҗәтләребезне башкарган, бөтен нигъмәтләрен насип иткән, безне тукландырган, туйындырган Аллаһ Раббыбызга рәхмәтле булырга бик еш кына онытабыз. Рәк шөкерле булырга, рәхмәтле булырга без еш кына онытабыз һәм дөньяның мәшәкатьләренә шумып гафиллектә була бирәбез. Ә Аллаһ Тәгалә Раббыбыз бит Коръанда безгә әйтә: "Ма индакум янфат ва ма индаллахи бак". Сезнең кулыгызда булган нәрсәләр һәммәсе бетәчәк, юкка чыгачак, ләкин Аллаһ кулында булган нәрсәләр мәңгегә калырлар, дип әйтә Аллаһ Тәгалә Раббыбыз. Һәм шуңа күрә Аллаһ Тәгалә Раббыбыз һәммә безгә дә гафиллектән чыгарга насип итсә иде, һәммә безгә дә аңлы булырга насип итсә иде, гыйбадәтләребездә ихласлы, эшләребездә рәхмәтле, шөкерле булырга насип итсә иде, һәм Аллаһ Тәгалә Раббыбыз һәммә безгә дә үзенең нигъмәтләрен тагын да арттырса иде. Акулу ма тасмаун ва астагфируллаха ли ва лакум ва лисаир аль-муслимина мин кулли дамб фастагфируху иннаху хуваль гафурур рахим.